Зәй егете Николай Расторгуев политехник колледжының дүртенче курсында укый. Уку йортын тәмамлагач, хәрби бурычын үтәргә армия сафларына алыначак. Хәрби хезмәткә чакырылучы буларак, ул Зәй политехник колледжында оештырылган чакырылучы көнендә катнаша. Обязанность каждого мужчины, я думаю, тоже так же для своих детей, матерей, там, жен, также защищать свою страну, родину и чтобы у нас у всех было мирное небо над головой. Залда утыручы егетләрне хәрби комиссар Айрат Әгъләмҗанов, ветераннар советы рәисе Алексей Алексеев, район башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Регина Камалова сәламләде. Һәркайсы үгет-нәсыйхәт сүзләре белән булачак солдатларга мөрәҗәгать итте. Служить в армии, здесь вы приобретете дисциплину, ответственность, умение постоять за себя и за своего боевого товарища. Я желаю каждому из вас пройти этот жизненный этап. И эти же ребята ушли и теперь там, на спецоперации. Равняйтесь на них. Не смотрите на тех, которые пытаются уклониться, отойти. Беренче ноябрьдән көзге чакырылыш кампаниясе үзенең эшен башлап җибәрде. Районыбызның 60 ка якын егете солдат хезмәтен үтәргә алыначак. Чарада яңгыраган үгет-нәсыйхәт сүзләре, җыр-биюләр, барысы да хәрби бурычын үтәргә китүчеләр өчен яңгырады. Адилә Борһанова, Дин Сипатов, Зәй хәбәрләре.